Сәлем, мен Регина Галиахметова. Мен Соба районы Иштуған ауылынан. Қазіргі күнде мен оқимын физкультура, спорт һәм туризм университетында. Мен бадминтон бойынша мастер спорта һәм Европа біріншілігінде 3-ші орын яуладым. Бұл спорт түрі біздің мектепте появился. И біз бұлай любитель кебек кенә уйнап йөрдек. Оннан соң миңа бик ошап китте дә, әти миңа ракеткалар, агач ракеткалар алып кайтты, апайым белән бергә. Без урамда уйнап йөрдек, аннан соң потом мәктәптә әзрәк уйный башлагач, мин физкультура укытучысы белән шөгыльләнә идем инде. Аның исеме Марданов Айдар Ильдарович. Потом мине ничектер, ниндидер илһам, белмим, нәрсә беләндер, ничектер мине алдылар Соба районы сборной командасына. Онда без Казан турнирларына, республика турнирларына йөри башладык. Беренче тапкыр мин Казанга килгәч, именно соревнованиега инде мин җиңелдем. Икенче тапкыр уже килгәч инде, минем ел буенча уйнагач, мин 2 беренче урын алдым һәм 1 икенче. Одиночка белән парада беренче, микста икенче урын алдым. Оннан соң инде безнең башланды. Ул вакытны уже мин сборныйда булгач инде Собаның, безне тренировать Иващенко Ольга Игоревна, ул Мәскәүдән кайткан тренер иде. Оннан соң уровень минем әзрәк өскә күтәрелә башлагач, миңа әти әйтте, әйдә бүтән тренерга күчәбез диде. То есть Собада Ольга Игоревна декретка чыккач, безнең яңа тренер килде Собага. Ул Медведев Виктор Александрович иде. Ул тоже Татарстаннан түгел, ул Омсктан иде. Онда әзрәк тренировать иттем, аның белән уже мин Россия уровенена күтәрелә башладым. Төрле всероссийский соревнованияларда урыннар ала башладым. Оннан соң аны ул эштән китте, дирбез инде. И шуннан мин Казанга күчтем. Ул 8-нче класстан соң иде. 9, 10, 11-не мин Казанда укып бетердем. Әниләрне җибәрәсе килмәде, конечно, но мин выбрала шундый путь. Потом инде мин Игорь Борисовичта тренировать иттем, вот ул монда безнең белән. Бүгенге көнгә кадәр мин анда тренируюсь. Без хәзер Собада, минем районда, монда Татарстан җыелма командасы шөгыльләнә. Һәм Собада сборлар үткәч, миңа монда особо приятно тренироваться, чөнки мин монда үземне өйдә шикелле хис итәм. Миңа Казанга китер алдыннан, ул именно шундый минем пик иде, именно бадминтонда. Минем я уйныйсың, я юк дигән җавап куйдылар. Әти сорады, я выбираешь спорт диде, или инде музыка. Мин заодно и музыка занималась. Вот пианинода уйныйдым. Мин инде җылый, үземнекен доказывать иттем, что юк, мин буду играть, миңа ошый, минем дусларында, мин малайлар белән генә дус идем. Кичкенә булганда еще мин, наверное, бадминтон миңа ошый именно вот просто менә ракетка бар име, валанчка тидерергә ошыйды. Хәзер уже, когда мин немножко үстем, миңа ошый именно то, что бадминтонда гәүдә генә кирәк түгел, двигательный акты кирәк түгел, именно нужно думать головой. То есть не обязательно физическая подготовка, тут еще играет большую роль бош. Бошың әйбәт эшләсә, син экономия, двигательная экономия была. То есть вот мин уйныйм парный категориялар.
То есть микст, пара, онда бик двигаться күп кирәк түгел. Хәрәкәтләнү кирәк түгел, и шуның өчен бош күбрәк кирәк. Кая уйнарга, ничек шулай эшләргә, чтобы соперника поставить в неловкое положение, чтобы следующий ударны уже чыгып добивать итер өчен. Шундый ходлар бар тактически, аларны бөтен кеше дә эшли алмый. Шуңа без кайбер бар кешеләр, которые физически бик әйбәт, алар прям әйбәт подготовлен, но бош отстает менә прям. Минем наоборот, ничектер, мин как-то әтигә охшагамы, минем әти көрәшче инде. Минем мышцалар да плотный, үзем дә мин плотный. Мин особо теге режим энергосбережения нахожусь. Шуңа мин больше бош белән алам. Безнең координация әйбәтрәк инде. Без, например, валанчикка выходим, безнең 6 зона бар име, без валанчикка выходим именно өстән, безнең нет разных пошатываний, яңа кешеләр, яңа килгән, например, даже сез артка когда барасыз, сезнең идет бу движениялар, то есть ул движениялар теге сикру, там еще что-то, алар уже лишний. Biz тренируем аларны именно шул выход белән, четкий техничный выход, остан түгел, өстән, чтобы валаны өстәнрәк алырга. Дальше уртага, потом безнең идет смешничек алабыз, и ахырдан уже өстән ала торган валаннарны сугып, то есть сез менә булай итәсез, а без делаем разворот. И обратно в исходное положение кайтабыз. Мин яратам тиз выигрывать, например. Тиз чыктың, җиңдең, киттең. Минем же парник, минем белән уйный торган бер егет, Павел Монич, потом Регина Галиева, миналар белән пар уйныйм. Алар яраталар, анда менә әзрәк вакытны сузарга, тагы нишләп торырга. Мин прям не могу менә шундыйны. Мин, если начну менә шулай иттереп вакыт сузып, мин могу проиграть. Миңа нужно тиз чыктың, җиңдең. Менә озак вакыт сузып йөреп, менә миңа түгел. Менә күрәсез, күпме миндә ракетка, алар основной ракеткалар дип атала минем. Минем еще бар теге ракеткалар, которые миңа кирәк түгел, мин алар белән уйнамыйм. Но алар Казанда. Менә бу ике ракетка, алар иң кыйбаты дип атала инде. Алар прям профессиональные, жесткие, когда минем очень хорошо все получается, когда мин готова играть ими, всякие әйбәт турнирларны, турнирлар, главный стартларны, мин ул ракеткалар белән уйныйм. Чөнки алар уже более теге миңа ошый торган. Прям как будто минем өчен ясаганнар ракетканы. Бу ракеткалар тора иске ценалар белән, алар тора 14 мең. Вот. Берсе 14 мең. Былай без уйнаганда Россиядә, наверное, бадминтон уйнау авыр дип саналмый. Если брать азиатларны, то ул санала авыр дип. Алар өчен безгә еще и тренироваться. Безнең бөтен мирдагы лидерствоны азиатлар ала. Алар шундый менә уже рождаются как будто бадминтонистом. Менә чынлап әйтәм, безнең өчен бик күп тырышлык кирәк, бик күп эшләргә кирәк, чөнки алар азиатларның физическая форма уже менә шундый подготовлены, алар менә үзләреннән үзе тиз, аларның ничектер техника бүтән, аларның постановка ног уже бүтән име. Ә бездә менә ул бөтен нәрсәне, пока син эшләп бетерәсең, азиат уже 15 яшендә чемпионом станет, пока син 25 яшькә кадәр генә начнешь менә шул бөтен нәрсәне потихоньку строить. Татарстан белән Россияны чагыштырсак, Россия безгә күп уступает дип уйлыйм. Чөнки Татарстанда бик каты развивается вообще спорт, не только бадминтон. Ну, и если посмотреть статистика буенча, то безнең Татарстаннан бадминтонистлар 2 кеше Олимпиадага барып кайтты. Вот 2021 елны. Россиядә анда кайбер гордлардан гына. Алар, получается, төрле городтан и бер республикадан 2 олимпиец ул навряд ли кайдадыр бардыр.
Хәзер менә лично Соба районы турында әйтәсе килә име. Мин башлаганда Соба районында бик күп иде, именно инвентарь бик күп бала уйный иде бадминтон. Хәзер, конечно, минем авылда уйнамыйлар, чөнки тренер да юк, теге белмим, бүтән вид спортылар хәзер керде. Шуннан да миңа кажется, что менә мин авыл баласы буларак әйтәм, что шуннан авылда, наверное, больше развиваться в плане бадминтона. Авыл балалары, алар бары теге, бүтән инде, чем шәһәр балалары. Вот. Не хочу никого обидеть, конечно, но мин все-таки скорее авыл балаларын больше уважаю, чем шәһәр балаларын. Алар ниндидер не избалованный, шундай простой народ, вот, без звезды. Безнең бит кичкенәдән мине, например, ошамаган өчен мине, не знаю, рышалар иде. А шәһәр балалары алар теге. Безнең, например, минем өйдә всегда ит үзебезнеке иде инде. Безнең сыерлар бар иде. Хәзер юк, конечно. Вот. Шуңа мин, например, итсез уже столько лет не могу. Миңа 20 яшь, мин 20 яшь инде без мяса не могу. А шәһәр балаларым, мин подружкалар белән тоже общаюсь, алар теге спокойно как-то относятся менә шундый нәрсәгә. Шуңа результаты безнең разные, наверное. Минем титул бар, шул Европа беренчелеге, алар юк. Алар бер кайчанда андый турнирда катнашмадылар. Конкуренцияда килгәндә, безнең бадминтонда конкуренция бик каты дип уйлыйм. Даже шул Татарстанны алыйк инде. Безнең монда үзегез күргәнсездер, күпме кеше монда, күпме, причем менә бу безнең сборная взрослыймы, алар бөтсе дә играющие. Безнең юк такого, что кемдер кемнән слабее. Да, кемнеңдер отличительные черты бар, шул әйткән инде мин, кемдер выносливость, баш анда, тагы нәрсәдер, психология кемнеңдер, вот. Но такого, чтобы кемдер кемгә прям в сухую или анда 5 очкога җиңелеп булмый. Без бөтенебез играющие, без за счет друг друга, и мы поэтому и растем. В России, да, безне бөтсе считают самой дружной командой вообще в России. Конечно, безнең тоже конкуренция бывает инде, но друг за друга без всегда постоим. Например, берәр җирдә безнекеләр, даже возьмем мойларны инде обижайтәләр икән, все, безнекеләр друг за друга баралар анда әйтә, предъяви безгә. Вот. Ну, кызлар тоже безнең все друг с другом общаемся, без еще и укыйбыз бергә физкультура, спорт һәм туризм университетында. Ну, менә если целый год алырга инде, сентябрьдан ноябрь, декабрь, серединкасы включительно, без только на соревнованиях, только на сборах. Конечно, когда ты соревнования кайткач 2-3 көн бирәләр сиңа отдохнуть, син, конечно, өйдә ятмыйсың инде, син укыйсың, нәрсә можешь сдаешь име, но сдаю мин все на хорошо и на отлично. Карьера турында әйткәндә, бадминтонда менә минем уйлавым буенча инде кызлар бик озак уйный алмаслар дип уйлыйм. Менә безнең самый старший кызга 27 яшь. Ну, конечно, уйный анда, тагы нәрсәдер, но мин, наверное, onun кадәр уйный алмасмын. Мин бары семейный кеше. Миңа гаилә я спорт дигән условия куйсалар, мин гаилә выберу инде. Но минем әле пока йөргән егетем юк, минем пока что карьера. Мин үземнең булачак иремне бадминтонист итеп күрмим һәм күрәсем килми. Потому что бадминтон, как миңа менә бер укытучы әйткән иде, менә бу семестрны биргәндә, миңа әйтә, бадминтонистлар мойлар белән лучше йөрмәскә ди. Мин әйтәм, нишләп? Алар менә сезнең воланчик летит бит име ди. Менә сезнең вид спорта шунда нестабильный ди. Мойларыгыз тоже сезнең нестабильный ди. Мин әйтәм, ярар, аңладым. Вот. То есть концентрация сезнең теряется ди, воланчик еще бересез, то хоп, ди.
мына былай өзің ойлауың бойынша жоқ меңа нәрсеге бадминтоннан егет меңа керек түгел бадминтоннан бадминтон белән окша эшләп була если син прям изначально отдаешь бадминтону всю себя инде менә чынлап та безнең бар күргәнсездер инде Евгения Косецкая, ул мастер спорта международного класса, Сергей Сирант также мастер спорта международного класса, алар олимпийцлар. Менә алар турында әйтәсем килә, алар довольно нормально әйбәт зарабатывают для своей жизни дип әйтәсем килә. Алар каждый год чемпионы России, то есть алар Европада, вот Женя ул икенче урын алган Европада, то есть уже хорошо. А за счет того, что он хорошо играет, имеет то, что он титуллар бар, он алалар азиатские командаларга разные. Вот командага, например, бер уен уйныйсың икән команда, даже возьмем просто команда белән бер соревнование уйныйсың икән, то сиңа уже какой-то менә акча килә инде. Шуның өчен. Күпме икәнен белмим, но әйбәт акча килә шуның өчен. Безнең зарплаталар тоже бар, но по сравнению инде безнең олимпийцлар белән это бик күп түгел, но что есть инде нишлисең. 9 мең алам от академии, получается, от университета безнең, за то, что мин хороший спортсмен, плюс еще мин учусь хорошо на 4 и на 5 инде. Вот. Дальше следующий 10 мең мин алам от Министерства спорта за то, что минем результатлар бар, например, чемпионат Татарстана без выиграли Монич белән Паша. Вот. Чемпионат Татарстана идем. Чемпионат дөрес түгел. За то, что без чемпионат России выиграли Паша Монич белән. И потом Европа өчен өченче урын өчен инде Европа беренчелеге. И чемпионат России командада без икенче урын калган өчен. 20-дән артык чыга. Плюс еще соревнованиялар бар, кая син барасың, урын аласың, тоже финансово ничектер акча керә инде. Без дополнительно кемнәрдер работают, индивидуальные тренировки бирәләр, тагы нәрсәдер. То есть это бары без тренерга укыйбыз бит. Это бары все-таки какой-то опыт, плюс еще и деньги за то, что ты знаешь в этой сфере. Потому что хәзер бар тренерлар, которые белмиләр вообще бадминтон турында, просто укып чыкканнар, но бадминтон турында бер нәрсә белмиләр. Менә шул обидно, потому что изначально балаларга ставят неправильную технику, именно неправильно вообще перестановку ног, ничектер зажатость, шундай, а дальше бала уже не может никак, менә үскәч минем хәлек булгач уже не может начать перестраиваться под другую технику, то есть локоть нужно поднимать ими. Тагы менә алар зажатый ниндидер. Менә карагыз, мелай куясыз. Хоп, и все. То есть куйдың, и все. Быстро ковыряй. Менә именно менә былай куйгыз, сезнең менә былайрак тора. Надо, менә бу җирдән. Боковой. Әйе. И резко. Айда хәсин ул. Менә камера. Куйма. Все.